Tatar-inform 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Чихиро, хәерле көн. Хәерле көн, исәмсез. Син хәзер быел халыкара татар теле һәм татар әдәбияты буенча олимпиада катнаштың һәм иң беренче булып синең хис-кичерешләрең турында сөйләсе килә. Сиңа ул ничек оештыруы буенча ягыннан ничек ошадымы һәм син кемнәр белән таныштың быел һәм быелгы олимпиада сиңа кайсы ягыннан ошады, кайсы ягыннан үзенчәлекләре бар иде аның. Менә шулар турында. Мин быел да бу олимпиада бик ошады миңа, чөнки быел яңадан Австралиядан 3 кеше килде һәм Канададан, Америкадан, булай яңа илләрдән килде. Чөнки шуңа күрә күбрәк милләт, күбрәк илләрдән килгәнгә бик ошады. Оештыру ягыннан нәрсәләр бар иде программада, кайларга алып бардылар сезне шулар турында? Быел Татарстан тарихы турындагы сораулар бар иде биремдә. Миңа калса бу авыр иде, ләкин башка яктан әйткәндә бу бик яхшы, чөнки мин үзем Татарстан тарихы турында яхшырак белү өчен бик яхшы вакыт булды. Казанның кайсы җирләренә сезне йөрттеләр, кайларга экскурсияләргә алып бардылар? Программа буенча. Без инде 2 театрга бардык һәм дә Бауман урамында да йөридек. Татар ризыклары да ошадык, бик ошады безгә. Татар ризыкларынан кайсылары сиңа күбрәк аеруча ошады, кайсыларын ошатмадың син? Мин быел беренче тапкыр кыстыбый ошадым. Бауман урамында Түбәтә иде. Анда кысты бургер дигән бик ошады. Шундай татар ризык һәм заманча Америка мәдәнияте белән микс. Бик яхшы иде. Һәм син чагыштыра алмассың микән Япония кухнясын, татар кухнясы белән? Бәлки охшаш ризыклар бардыр. Составы буенча бәлки менә шуларны. Монда кайчакта төге бар, ашамлыкта. Мәсәлән, göbediye, onun içinde düğü var idi. Min bik şakkatım. Çünkü Tatarca düğü en mühim ni aş bayrange deyip ulayım. Hem Japonca bu düğü en mühim. Şunday ayırma hem okşaşılık var. Rızıklara kelgəndə məsələn şək, Japonlarda şunday rəqmlər rızıq yoxmu, gəlsə pişmaq, itli bilən bərəngə şunday rızıqlar yoxmu? Tradisyon aşamlık bularak ise yok. Lakin bizde indi bik küp Европадан килгән ашамлыклар да бик күп. Бездә шуңа күрә охшаш әйберләр бар, ләкин Япон традицион әйберләр булса юк. Син хәзер икенче тапкыр катнашасың.
конкурс биремләр турында тирәнрәк сөйләп китсәң иде, анда сиңа нәрсәләр турында сөйләргә туры килде һәм сине ничек бәяләделәр? Менә шул турыда. Мин быел сөйләү биремендә Лондон татарлары турында сөйләдем, чөнки мин үзем бу тапкыр Лондондан ұшып килдем. Лондон, Великобритания вәкиле буларак килдем. Шуңа күрә мин үзем татар телен күнеккәндә, сөйләшкәндә алар белән, Лондон татарлары белән татарча сөйләшәм. Шуңа күрә бу тапкыр биремдә аның турында сөйләштем. Лондон татарлары гомумән күренекле түгел. Казахстан татарлары, Финляндия татарлары, Үзбәкстан татарлары, алар исә бик күренекле. Анда да татарлар бар, ләкин Лондон исә, Лондонда да татарлар меңләп яшиләр, меңләп кеше. Ләкин без танымыйбыз, чөнки жюриларда Лондон татарлары турында тыңлап, ишетеп, бераз гына шатланалар дип ышанам. Лондон татарлары, алар хосиятлары белән аерыла, алар да шулай ук татар телен сакларга тырыша, үзләрендә ничә чаралар үткәрәләр? Алар бик нык татар телен саклау өчен тырышалар. Алар атна сайын татар теле дәресен оештыралар. Һәм дә атна сайын татарча сөйләшү клубы дигән оешмада оештырып, без бергә очрашып татарча сөйләшәм. Әгәр дә бер кеше русча сөйләшсә, яки инглишчә сөйләшсә, без монда татарча сөйләшәбез дип әйтәбез. Шуңа күрә алар бик актив татарча саклау, татар телен саклау өчен тырышалар. Мин дә аларның активлыгын карап бик шаккаттым, бик шатландым. Чөнки Япониядә мин яшәгәндә андый активлык бик аз иде. Чөнки Япониядә бик аз гына татарлар яшиләр. Лондонда бу татар теле дәресләрендә нәрсәләр турында сөйләшәсез? Ниндирәк темаларга сөйләшәсез? Без дәрестә дәреслекне бер дәреслек кулланабыз. Ул татар телем, туган телем дип аталган, дип ышанам, китап. Һәм аның буенча өйрәнәбез. Һәм кайчакта без татар теле, татарча җырлыйбыз. Һәм анда нинди яшь вәкилләр бар? Яшьләр дә киләме татар телен өйрәнергә? Яшьләр. Яшүсмерләр. Мин бер бала күрдем, ләкин гадәттән яшьләр юк анда. Олылар күбрәк. Олылар, әйе. Һәм син менә үзең турында да сөйләп китсәң иде безгә, үзең турында кайда тудың, әти-әниләрең турында, менә алар кем булып эшләгән шулар? Мин Токиода туып үскәнмен. Һәм мин япон, тулысынча япон, 100% япон. Әтием, әнием дә япон. Алар татарча сөйләшмиләр. Һәм
Мин хәзер Великобританиядә, Лондонда укыйм, лингвистика буенча. Һәм хәзер 4нче курста укыйм. Аңлашылды. Син ничә яшьтән укырга кирдең һәм сездә балалар бакчасы дигән әйбер бармы? Сез анда йөрдегезме? Япониядә булганда. Япониядә булганда, Балалар бакчасы. Әйе. Бармы сездә? әйе, бар. Кайсы мәктәптә укыдыгыз? Ни Мәктәпкәчә кадәр яки әйе, мәктәпләр бармы? бакча, балалар бакчасы һәм мәктәп. Мәктәптә 12 ел дәвамында укып, мин ишеттем, монда 11 еллык программа, ләкин Япониядә 12 ел һәм миңа 18 яшь булганда университетка кирдем. Сездә нинди белем бирү системасы бар? Мәсәлән, бездә 11 сыйныфны тәмамлаганда бердән дәүләт имтиханнары тапшырабыз без. Бәлки ишеткәнең бардыр. Сездә нинди белем бирү системасы? Бездә дә охшаш имтихан бар. Дәүләт университетына бару өчен без аны бердәм дәүләт имтиханнарын бирергә кирәк. Ләкин миңа калса, мин шәхси университетка барам хәзер, шуңа күрә мин бирмәдем. Югары уку йортына кергәндә ничек кабул итәләр сездә? Имтиханнар үзләренең имтиханнары бармы яисә Әйе. Үзләренең. Әйе. Дәүләтнеке түгел. Университетны бетергәннән соң эшкә урнашып буламы? Менә бу мәсьәлә сездә ничек? Менә бездә мәсәлән Төркиядә кебек әйтелгән диме, шул җиргә эшкә җибәрәләрме конкрет төгәл бер эшкә яисә Россиядәге шикелле үзеңә эшне эзлисеңме? Ничек Аңламадым. Университетны тәмамлаганнан соң эшләр урнашу өчен үзеңә эшне эзлисеңме яисә тәкъдим итәләрме? Эшләр дип җибәрәләр. Үзебез белән. Әйе. Үзеңә эзлисеңме? Әйе. Ләкин мин үзем магистратурага уку өчен дәвам итәргә телим. Алла бирсә, аспирантура шулай ук. Менә үзеңнең кызыксынуларың турында да ишетәсе килә, телләргә булган мөнәсәбәт. Телне өйрәнү өчен кешедә кызыксынудан кала телне өйрәнү сәләте дә булырга тиешме? Ничек уйлыйсың? Анда сәләт тә кирәкме, кызыксыну да кирәкме? Сәләт? Сәләт. Белмим. Талант. Әйе, бу дөньяда бик сәләтле, талантлы кешеләр бар, телләрне өйрәнү өчен. Ләкин гомумән мин уйлыйм, тел өйрәнгәндә шундый талант, сәләт кирәкми. Безгә таләп, мотивация һәм булырга тиеш. Син үзең ничә телне беләсең, санап китсәң? Мин япон, шуңа күрә япон телен беләм, инглиз телен беләм, һәм татар телен беләм. Һәм Япониядә университетта укыганда рус телен өйрәндем, ләкин хәзер мин татар телен яхшырак сөйләшәм. Аңлашылды. Телне өйрәнгәндә хәтер нинди роль уйный? Ул хәтер дә кирәкме? Ничек уйлыйсың телне өйрәнгәндә? Хәтер? Хәтер. Память. Әйе, кирәк, күп кирәк. Чөнки телләр өйрәнгәндә бик күп яңа сүзләр
хәтерләргә истә калдырырга кирәк безгә. Шуңа күрә вакыт кирәк тел өйрәнү өчен. Син татар теленә килгәндә ни өчен син аны сайларга булдың? Төрки телләр арасыннан. Төрки телләр бит күп алар. Ни өчен татар теле сине җәлеп итте дип әйтик? Мин элек төрек телендә өйрәндем. Аз гына, бераз гына. Ләкин ничектер мин татар теле бигрәк миңа охшады. Түгел сәбәп белмим үземдә. Ләкин мин хәзер монда бик күп татар дусларым бар. Алар белән татарча аралашам. Шуңа күрә мин инде татар телен өйрәнүен туктатырга мөмкин түгел. Күбрәк өйрәнергә кирәк миңа. Яхшы. Татар теленең нинди кызыклы үзенчәлекле яклары бар? Мәсәлән, син лингвист буларак хәзер белгеч буларак ничек әйтә аласың татар теленең үзенчәлекле яклары? Татар телендә сүзләр исә татар телендә бик күп төрки сүз дә бар һәм гарап теленнән килгән сүзләр дә бик күп бар. Һәм дә рус теленнән килгән сүзләр дә күп бар. Шуңа күрә татар теле ни теге дөньясында бик күп төрле үзенчәлеге бар. Шуңа күрә бик кызыклы. Чөнки безнең япон телендә дә япон сүзләре бар һәм Кытай сүзләре дә бар. Без бик күп Кытай сүзләре, Кытай ни кулланабыз. Һәм дә инглиз теленнән килгән сүзләрен дә кулланабыз. Мондай татар теле үзенең үзенчәлек бар. Үзенчәлеге бик кызык. Япон теле белән чагыштырсак, фонетик яктан ул ничек? Япон телендә р хәрефе юк. Шуңа күрә безгә авыр әйтергә р һәм у да юк, л юк. Без ла мондай башка тавыш белән әйтәбез ла. Шуңа күрә р һәм у авыр. Һәм дә татар телендә ә, ö һәм ü хәрефләре бар. Безнең шундый тавышлары юк. Шуңа күрә авыр күнегергә кирәк иде. Инглиз теле белән чагыштырсак, анда шундый авазлар охшаш кебек бар кебек. Шуңа күрә мин инде инглиз телен беләм. Шуңа күрә бик файдалы иде татар телен өйрәнгәндә. Һәм дә шулай ук грамматика исә япон теле һәм татар теленең грамматикасы ничектер охшаш. Мәсәлән, япон телендә фигыль ахырда килә. Һәм татар телендә шулай ук фигыль ахырда килә. Мәсәлән, мин Казанга киләм фигыль ахырда. Ләкин русча исә андай түгел. Мин киләм Казанга. Япон телендә шулай ук мин Казанга киләм. Ваташи ва Казан ни кимасу. Ваташи ва Казан ни кимасу. Фигыль ахырда килә. Охшашлык бик күп бар. Менә иптәшләрең, дусларың татар
телен белүне ничек кабул итте? Әти-әниең, дусларың ничек карый? Biz Япониядә татарлар Татарстан турында дөрес әйткәндә алар белмиләр. Кызганычка каршы алар мәсәлән мин Казанга барам дип әйткәндә алар Катар Гарабстанмы шундый әйтәләр шулай. Ләкин мин хәзер татар телен өйрәнеп Татарстанга килеп бик күп татарлар турында öğrenem. Şuna göre benim tiremde dostlarım, atiyem, aniyem hazır Tatarlar turunda bile tip ışanam. Senin Tatarstan avullarında bulğanın var mı? Eyse kolunda qaysı yerlerde buldun? Kazangana. Barğanım yok. Gelecekte Tatarstan avulları da qalısın kigənmi? Elbette çünkü Kazan bu Tatarstan'ın bir yak kına. Şuna göre mingə tağın başka avullarga barırga kirek elbette. Hem şunlar yok, sizden sıramakçı idim muzika yanından. Yapon muzikası bilen Tatar muzikasını işitkenlik vardır. Belki işitkensindir, onlar nişiktir oxşaşlık var. Oxşaş. Min ышанам, bizde Tatarlarda, Japonlarda pentatonik kebek oxşaşlık var. Şulay sizin yoqlarda tuğan tilge nişik qaraylar. Onu şulay mecburi öyrənələrmi? Yeyse soylab qınama kim tili, yeyse kim tili əminə şulay. Sən sen nişik qaraysın Tatar tilin soylab öyrənmə. Tatar dili mi? Tatar tilin mında bizdə hazır soylab öyrənələr. Yeyse qariza yazılıydı. Ota-ana qariza yazırğa tiyir. Şulay mecburi түгел. Ağır soru çünkü Japonya'da Japon dili bik nık, bizde Japon dilin saklarga gerek mi? Çünkü bik küp kişiler Japon dilinde söyleşeler. Hem şuna göre elbette Japon dilin öğrenü bu mecburi mektepte. Lakin Tatar dili ise bik ağır, bik bilmeyim, min de bilmeyim. Lakin dilini, ana dilin saklağı bu bik mühim. İngilizce bulsun identity, özünçelik üçün bik mühim. Çünkü mine kalsa millet, medeniyet bu medeniyetni teşkil etken nerse bu dil en mühim ayber. Şuna göre dilini yoğaltsa özünçelik de yoğala, yokka kile, yokka çığa. Senden dilekler iştesikiler bizim Tatar halkına dedik. Dilek benim. Min sizge Tatar dilin kübrak saklarga gerek dip ышанам. Hem Tatar dili keleşekte yaşarga devam ite
өметләнәм. Мин татар телен өйрәнә башлаганнан соң бик күп татар дусларым белән очрашып, аралашып, бик күп яңа дустымны таптым. Татар теле ярдәмендә минем яңа дөньяның ишеге ачылды. Шуңа күрә сез дә үзегезнең телне саклап, үзегезнең дөньяны югалтмагыз дип ышанам, уйлыйм. Рәхмәт сезгә. Tatar-inform 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.